Tümenden İbrahimov Nuruddin Nurulhaqoğlu. Сөйләгез үзегез турында, менә бу съезд хакында сөйләгез зинһар. Килдек съездка. Ошадымы сезгә? Ничә кабул иттеләр сезне? Төмәндә ул ничек татарлар яшиләр? Үзләре очрашалармы? Күңелле вакыт уздыралармы берсе белән бергә? Очрашабыз да, көрәбез дә. Ничек тunda төмәндә тоже конгресс работает, да. Сөйләшмәләр бар. Все проводим. Хөкүмәт сезгә ярдәм итәме? Матди, рухи, телне сакласыннар дип. Администрациядә татарлар бармы сездә? Бер булса да бар, балалар татар телене бераз өйрәнәме? Мөмкинлек бармы аларда? Бар, мәктәпләр бар, татар телен. Бик яхшы шат. Менә сезнең теләчәгез нинди булыр? Шу форумга төрле төбәкләрдән килделәр татарлар, аларга нинди теләчәгез була? Ну, да, конечно, обучать надо опыт, кого лучше, кого хуже. Для этого приехали. Перенимать что-то из других регионов, чтобы себя, значит, применять так же самое, какие новые, что самое. Конечно, общение это очень большое дело. Не белән шөгыльләнәсез? Мен председатель общественной организации ветеранов пограничной Тюменской области. Общественный все было. Яри. Сорау бармы сездә? Әйтегез. Сездә нинди проблемалар бар? Ничек аларны хәл итәсез? Телне саклау проблемасы бармы? Это притворяется в жизнь. Бар алда немерте и изданиялар, мы да Казантын булышады бизге с изданиями и учителей сюда защита на какие-то мероприятия. Чакралар, Виштролар помогает. Связь очень хорошая с Казанью. Все это нормально.